Minнән, син диеп кайсы яктан, горурланып әйтә алам мин гүзәл Кайбыш ягыннан. Кайбыш төбәгеннән мин, туган авылым шүфирмә, табигатның бар гүзәллеген җыйган алар үзенә. Нәкъ Тукай шигырендәгечә, тау башында ята авылым, горурланырлык шәхесләрем бар, тырыш һәм уңган халкым. Курчак театрына беренче нигез салучы, белмәгәннәр сирәктер Буат Аби Таһировны. Чыгышы безнең авылдан, монда туып үскән ул, сихри көчле чишмәбезнең татлы суын эчкән ул. Курчакларга җан өреше диләр аның хакында, шундый данлыклы шәхесләр бик күп Кайбыш ягында. Хәтердән җуелмас сандугач Галия Кайбиская, атказанган җырчыбыз Лидия Әхмәтова. Саный китсәң бик күп алар, барлык өлкәләрдә дә, хәзер инде яшь буын Кайбышны данга күмә. Чит илләрдә дә танылды Кайбыш бадминтончылары, спортның барлык төрендә дә зурдан казанышлары. Кайбышның визит карточкасы диләр авыл Денис турында, бармаган шәһәрләре юктыр Россия төбәге буенча. Кайбышчыбыз киләчәге шундый яшьләр кулында, әйдәк баручы җитәкчебез булганда, яшьләрбез зур уңышларга. Район үсә яңара, һәр яклап үсеш ала, юллары бар, суы кергән яңа йортлар салына. Төзекләндерелә, яңартыла, иске биналары да, куандыра уңышлары авыл хуҗалыгында. Барган саен сыкланам, чәчәк ата Кайбышым, төрле милләт яшәсә дә, дус тату синең халкың. Районыбыз Гербында да эш тармаклы имән рәсеме ята. Имәндә инек